Чираттагы матур сәламебез Сызрань шәһәренә аша. Күркәм туган көнен каршы алучы милләттәшебез Заитов Рамил Абдулхалиловын матур гомер бәйрәме белән ихластан балдызы Гөлия Ризовна, кызы Алина белән, кайнанасы Румия Махмутовна, кайнатасы Риза Мукаддәсович котлыйлар. Әлеге теләкләргә яраткан тормыш иптәше балалары белән дә бик теләп кушылалар. Безнең шын ир-ат буларак, бу тормышта үзен бар иткән киявебез тумышы белән югары Терешка авылыннан. Күрше авылы дигәндәй, тормыш үзе кызыбыз белән Рамилне бәйләде. Менә инде озак еллар алар мәхәббәттә бер-берсен яратып, хөрмәт итеп, күркәм балаларын үстереп яшиләр. Рамил яшь булуына карамастан бик төпле, акыллы ир-ат. Ул барысында булдыра торган йорт хуҗасы. Гаиләдә чын баш булып тора белгән кеше дә әле. Без кайнана-кайнатасына һәм балбызына карата да ул бик мәрхәмәтле. Кирәк чакта ярдәмгә ашыгучан якыныбыз. Бүген аны матур туган көне белән котлыйсыбыз килә. Иң булдыклы киявебез. Сине чын күңелдән матур туган көнең белән котлыйбыз. Гомер барышында син хатының белән икәү бер-берегезгә нык таяныч булып, гомер диңгезе буенча олы көймәдә матур йөзәсез. Без сезгә карап Аллага шөкер бары сыкланып кына яшибез. Алда да Раббым, бу шулай булсын. Сезнең һәр туачак таңыгыз, үтәчәк көнегез, киләсе төнегез иминлектә, тынычлыкта гына узсын. Гомер барышыгызда үтә алмаслык сикәлтәләр бер дә очрамасын. Бу тормышны куган чакта онытмагыз. Дөнья ул бер генә көнлек. Шуңа күрә якыннар, туганнар белән гел аралашып матур яшик. Бер көнлек дөньяның кадерләрен белик. Безгә хәлегездән килгән кадәр гел ярдәм итеп яшисез. Сезгә дә балаларыгыз бары мәрхәмәт, рәхмәт кенә күрсәтсеннәр. Эшегездә уңышлар юлдаш булсын. Бар бәла-казалардан фәрештәләр канатларын җәеп сезне сакласын. Без сиңа Рамилебез, Алладан бары саулык кына сорап, мең риза булып яшибез. Киявебезнең бүген туган көне, иң гаҗәеп матур бәйрәме. Шуңа күрә хәзерләдек алдан җылы булган теләк бәйләме. Бар да шул ук ата-ана өчен. Балалар бит җаннан өзелгән. Шулай килгән ата-бабадан ул. Шулай инде тормыш төзелгән. Шуңа күрә сезнең бәйрәмегез безнең өчен олы, хөрмәтле. Яшәгез сез алда бары исән, бары шат һәм бары бәхетле. Яратыгыз бер-берегезне диеп, бирәбез без сезгә киңәшне. Икәү генә бергә атласагыз, җиңеп чыгарсыз алда бар эшне. Кунакка да килеп киткәләгез, күңелләр бит сезне сагына. Сез кайткачтан туган нигезләрдә, шәмдәлләр дә якты кабына. Хөрмәтле Рамил Абдулхалиевич, чын күңелдән без дә бар теләкләргә кушылып, матур җырны бүләккә багышлыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Яшьлек ул мизгел генә, башкаларга китеп бара. Синсез һәм минсез генә, күңелдәгесен әйтмисең, мин аны каян белим. Син миңа нәрсә телисең, мин сиңа шуны телим. Мин сезгә бәхет телим. Ямьсезлек былай да күп бит, матур сүз генә дәши. Һәр минутның, һәр мизгелен